Сәлем, эфирда яшьлек тауышы һәм мин Дилә Нигъмәтуллина. Иҗат кешеләре өчен илһам сүзе аерым бер урында тора. Яңа сулыш бирүче һәм иҗатта ярдәм итүче нәкъ илһам сүзе турында без бүген сөйләшергә булдык. Җырчыларыбызны яңа җырлар иҗат итүгә нәрсә үтәрә һәм нәрсә илһамландыра? Хәзер барысын да ачыклыйбыз. Чираттагы җырчыбызны без бүген хит-парадыбыздан озатабыз һәм яңа клиплар белән янәдә биредә көтеп калабыз. Яңа премьера, яңа сулыш, рәхәтләнеп карыйбыз. Ышанычлы якын дусларым, дуслары белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетлегез булсын гомерең. Дуслары белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк. Дусларым күңелемә якын, аерылмасын сездән юлларым. Тормышымны ямгә нурга тергән, сау сәламәт булсын дусларым. Дуслары белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетлегез булсын гомерең. Шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетлегез булсын гомерең, бәхетлегез булсын гомерең. Тагын бер моңлы җырчыбызга килеп җиттек. Ул бүген зур уңышларга ирешә, димәк, ул безнең алкышларга лаек. Озак сузып тормый, Ленур Бектимировның клибын исегезгә төшерәм. Килеп туктап куйса әгәр,
bir saatinin uqlary barda qalan jirde eğilişip bikleneler qaytu yolları barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işleri qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerim şükür kılıp yaşık bulganına Rabbim birgen bizge barısın oyak kullar Urir kuzeler birgen sabırlıkla birgen zurasın barda qalar baylık malın qalar qala işlenmegen işlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin nefislerini alga jibermişe riza bulup yaşık barına unutmışa barıp basasını bir zaman Rabbim karşına barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin eytilmegen жылы sözlerin Гөлшат Валиева бу атнада үз позициясын саклап кала. Аны тынычлык, салмак кына янган ут һәм тын гына уйнап торган ки илһамландыра. Шундый тыныч вакытларда Гөлшат үзенең матур җырларын иҗат итә дә инде.
Туктатып булмый, туктатып. Синдә инде хәзер үзгәргәнсең. Мин дә күпне таптым, югалтып. Йөздән сырлар узды нишләтәсең. Бар да усын инде барысы да. Тик шулай да йөрәккә лыфаман. 18-дәгечә ярсыйлар. Аккан сулар кебек узагыңыр. Әйдә усын инде барысы да. Үткәннәргә юл юк хәзер. Ярсыйла йөрәк, ярсыйла. Йөздән сырлар узды нишләтәсең. Бар да усын инде барысы да. Тик шулай да йөрәк әле һаман. 18-дәгечә ярсыйлар. Йөздән сырлар узды нишләтәсең. Бар да усын инде барысы да. Тик шулай да йөрәккә лыфаман. 18-дәгечә ярсыйлар. Фәзилә Вәлиева исемле җырчыбызны яңа үрләрне яуларга уңышлы килеп чыккан мәгънәле җырлар һәм көйләр язу илһамландыра. Кәефе килсә төрле тәм-томнар пешерү, өйне җыештыру, хәтта мунча күрү дә илһамландырырга мөмкин. Çaklarda olmuyor muydum? Düşkün
yetimsin. Bu şakның sinde жылысы. Шул жылыға сусаған жанның сенің үшін келе жылысы. Құйышлы күнімдесін, йылдызлы түнімдесін. Бір кімге де танымасты, ең татлы сырымдесін. Құйышлы күнімдесін, йылдызлы түнімдесін. Бір кімге де танымасты, ең татлы сырымдесін. Бір кімге де танымасты, ең татлы сырымдесін. Ең татлы сырымдесін. Хайретдиновлар гаиләсен якты хыяллар һәм киләчәккә планнар кору илһамландыра. Планнарына килгәндә, беренче чиратта әлбәттә гаилә, балалар һәм мәхәббәт. Сихрләде, сихрләде, серле күзләре. Құлағымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә, гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәккәем, йөрәккәем, син диеп тибәр. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы иде.
Юлия Гарифуллинаны ижад кешесе буларак беренче чиратта бу матур дөнья илһамландыра. Янында булган яраткан якыннары яңа иҗади үрләргә күтәрелергә һәм яшәргә көч бирә. Шуңа күрә җырларын да иң якын кешеләренә багышлап иҗат итә. Kuşlaştığında gidip bardın, ayrılışı ağır bit. Gözlerinin ımını yüreğime salayım, tukta dostuma sabari. Kışlar senisiz nişler, nişe kar bu sular. Orman işe kışalar, işilemez metallar, iki bizden sular. Orman işe kışalar, işilemez Uşlaştığında gidip bardın, ayrılışı ağır bit. Gözlerinin ımını yüreğime salayım, tukta dostum sabari. Gözlerinin ımını yüreğime salayım, tukta dostum sabari. Алдагы баскычта Диана урнаша. Аны тормыш һәм аның вакыйгалары, мәхәббәт һәм хыяллар, сәяхәт һәм яңа белем илһамландыра. Әфәрин, безгә бары тик уңышлар теләп, Диананы үзен бирегә чакырасы кала. Кайтырмын дидең дә киттең бит,
Эльвина Галимованы әти-әнисе өмет белән киләчәккә планнар корып яшәргә өйрәткән. Хәзерге вакытта Эльвина җәйне көтә. Планнарда яңа җырларына аранжировкалар ясау, җырлар яздыру, клип төшерү һәм яңа күлмәкләр тектерү. Инде сине ынытым дигәндә, яңа тормыш башлап килгәндә, кабат сине күрдем төшемдә, ышан дидең әйткән сүзеңә, юк ышанмыйм сиңа, ышанмыйм. Синең белән бергә була алмыйм. Еракларга киттең мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Юк ышанмыйм сиңа, ышанмыйм. Синең белән бергә була алмыйм. Еракларга киттең мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Инде хәзер вакыт үтеп китте, сиңа булган хисләр сүрелде. Чыкма бүтән минем юлларыма, тормышымда эзләр калдырма. Юк, кирәкми, миңа кирәкми. Синең хисләр мине эретми. Еракларга киттең мине калдырып, вакыт яраларны төзәтми. Юк ышанмыйм, юк ышанмыйм. Сиңа ышанмыйм. Еракларга киттең мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Еракларга киттең мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Узган атнаның премьерасын мөгаен онытып та өлгергәнсездер. Демәк, карыйбыз һәм Time TV телеканалының рәсми сайтына кереп, тавышлар бирәбез. Алдагы җырчыбызны мәхәббәт илһамландыра. Яратучы, мәхәббәт белән янучы кеше барлык тормыш кыенлыкларын үтә ала. Чөнки мәхәббәт канатландыра һәм яшәргә көч бирә. Биредә Элина Нишева. Бышактан кочагына алып назлаучы минем серләремне сыйдыруч
Тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китик. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетлегез булсын гомерегез. Дуслар белән яшә шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетлегез булсын гомерегез. Barda qala, boyliq malın qala, qala işlənməgən işləri, qala vaqtında yaxınlar var, eytilməgən жылы sözləri. Yüzden sırlar uzun işletesi Barda olsun ilde barısı da Dik şulayda yürek gelip ama 18'de de yarısıyla Kışlı günümdesin, yıldızlı günümdesin. Bir günge dey tanımazdır, en tatlı sırrımdesin. Kışlı günümdesin, yıldızlı günümdesin. Bir günge dey tanımazdır, en tatlı sırrımdesin. Икәү тормыш юлларыннан барасы иде, гомерлеккә ярымы булып каласы иде. Ömür buyu yarısı yürek, seni sağınıp solğunar. Hidellerden dolkun şu aşkıma dostum, көңілімді dolqınlar. Yalanırsın, yalanlarırsın, kodurma meni alay. Bulaga yüreğim yanar, olarda sen ay ay ay. Bulaga yüreğim yanar, olarda sen ay ay ay. Ышанмыйм сиңа, ышанмыйм. Синең белән бергә була алмыйм. Еракларга китеп мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Әниемнән качып кына сөрләшкән көннәребез, сулар сибеп тәрбияләп үстергән гөлләребез. Рәхим, шәфкать, игелекне төшендергән кешеңә, җаныма сеңгән сүзләре, балам мәрхәмәтле Биредә Идиятуллин Илдар. Аның илһам чыганагы ул җәй. Иң кояшлы, яшел һәм җылы ел фасылы. Җәен моңаеп утырырга, чит уйлар белән баш катырырга вакыт юк ди ул. Җырчыбыз үзе дә кояш сыман гел елмаеп, яхшы кәеф сәбәпчесе булып тора.
Үземнеке, үз болытым, үз янгырым, кыяшым. Килә гомере буйларына, синең җылың тоясым. Йөрәгең ашкынып торсын, үземнеке дияргә. Ә мин вәгъдә бирәм сиңа, гомере буе сөяргә. Үземнеке, үземнеке, син Аллаһның бүләге. Үземнеке дигән саен балкый күңел түрәләре. Үземнеке, үземнеке, үз ярым син, үз барым, гел үз булып, түзем булып, яшәргә иде җаным. Үземнеке диясең дә, күзләремә карыйсың, күңелемдә ни икәнен күзләремнән аңлыйсың. Авыр чагым булган чакта иңнәреңне куясың. Үземнеке дигәнеңне юктыр тыңлап туясың. Үземнеке, үземнеке, син Аллаһның бүләге. Үземнеке дигән саен балкый күңел түрәләре. Үземнеке, үземнеке, үз ярым син, үз барым, гел үз булып, түзем булып, яшәргә иде җаным. Үземнеке диясең дә, өретәсең көчакта. Сөю назыңны саласың мәхәббәтле учакка. Ә мин сабый баласыман, сыенам сиңа һаман. Иң кадерле хисләр төзәм, татлы сүзләрем табам. Үземнеке, үземнеке, син Аллаһның бүләге. Үземнеке дигән саен балкый күңел түрәләре. Үземнеке, үземнеке, үз ярым син, үз барым, гел үз булып, түзем булып, яшәргә иде җаным. Илһам ул тылсымлы бер халәт. Аны тотып карап булмый. Иң мөһиме, аның кадерен белеп яшәргә кирәк. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдым мин Дилә Нигъмәтуллина. Исән-сау булыгыз.